Кызыл, Сары, Яшел исемле район агитбригадалар конкурсы юлда иминлекне пропагандалау, юл хәрәкәтендә тәртипле, законга буйсынучы катнашучыларны тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Бу конкурс быел ЮИТ хәрәкәте оешуга 50 ел тулуга багышланган иде. Нинди генә чаралар үткәрелеп торса да, барыбер юлларда балалар катнашында хәрәкәтләр булып тора. Муслим районы статистикасы мисалында да без моны күрәбез. Мондый чараларны үткәрү бик кирәк, чөнки балалар мондый чаралар вакытында оң белем алалар юл иминлеге буенча. Мин гел бәләкәй чактан ук бөтен правилаларны беләм, әниләр өйрәтә. Мондый әйберләрдә катнашам. Минем бөтен киемдә дә якты торучы әйберләр бар. Менә если төнлә чыгам икән бер машина күрә, сәпидләрдә дә бар. Конкурста Муслим районының яшь хәрәкәт инспекторларының 12 отряды катнашты. Отрядлар юл билгеләре ышанычлы дуслар темасына чыгыш ясады. Жюри карары буенча беренче урынга Муслим лицейның ЮИТ отряды лаек булды. Икенче урында Күбәк, өченче урында Муслим гимназиясының ЮИТ отрядлары. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.